Кешенең ижад ҡомары бер ҡасанда һүнмәй. Дәүләкән районы Мәкәш ауылында йәшәүсе Клара ханым Хәмидуллина колхоз идараһында экономист булып эшләй. Ә күңеле ынтылған эш уны оҙаҡ йылдар көтә. Кызларыма күп сөйләгәнем дә бар инде, шул нәнәйемнең рухы тыңға бирмәне инде. Шул бер бурыс булып торган күк, бер аманат булып торган күк булды. Бик матур аның сакалы хәтеремдә калган. Сакалының сүлдәсе инде ул. Аның тәңкәләре юк ине. Сугыш вакытында гигәннәр, көмеш тәңкә булган. Нәнәем, мин килен булып төшкәндә 17 бөтенем бар ине сакалымда дип сөйләй торган. Ул бик күп акча булган инде, аның үзенеке булган бит инде ул, шәхсән үзенеке. Без кыбау ди торганнар, Каңныдан төшкәннәр, нәнәем Каңны авылыннан менә, монан ярак түгел. Каңныларда шулай сакал кигәннәр инде. Сакалы белән бирнә белән килсә, ул бик данлы булган инде. Шул бидәгүсе булса, кешенең дәрәҗәте булмышы, бөтен кыяфәте үзгәрә. Менә шул сакал аркасында ул кешегә бөтенләй икенче төрле кыяфәт бирә сакал. Нәнәйенең мәкаль әйтемдәргә бай, йырлы көйле телмәре, көмеш тәңкәләренең сыңы, картатаһының мөнәҗәттәре Клара ханымдың күңелендә гомерлек кадерле яткәр. Нәнәйе кеүек бай милли киемдәр киергә хыяллана ул. Кием. Монсын тирәгрәк кием ниләремне үземнең көндәге нидә кия торган нием бар. Менә ул бик авыр түгел, мин аны шулай дип кием дә ибәрәм. Монан өстән камзулга киелсә, ул шыйрымны каплап кына тора, ул үземә охшай инде шулай. Янсәре Нәргизәгә тақия, һакалдар яһап кидергән сакта, Клара ханым үткәндәр менән киләсәктең, ысынбарлык менән хыялдың, йола менән ижадтың бергә саклашын күрә. Бу бисер бит инде, бу сәйлән менә. Кая киләле батсым? Бу мине алайык та менә монсын бәләкәй сагында ук эшләп килгәнем, хәзер үсә бит инде ул. Кызыма бит хәзер уже икенче елга. Бун яшь тулды кызыма, бисмилла. Әдигә ниңә тарта әле? Менә. Аның бит ниткәндә башыңны мылайтып кара әле. Селкетәл ана шылтырмаклары шылтырап тора бит инде. Купшы. Үзеңнең кызың булгас, кызыңа кылдырырсың, нәнәем, кайсандыр эшләгәйне дип Алла бирсә. Эшләйсем килде инде бу түбәтәй дисәң инде бик нирәк була бу, өскәрәк күтәрсәң инде тақия, купшырак була инде. Купшы бит менә кызыма килешеп тора. Үземнеке тақия, бу инде олуларса эшләнгән инде. Миңа бик ул хәтле купшылыгы кирәкмәй. Менә икенче төрле тақия. Бу бу да купшы. Моның икенче, форма икенче ниләре юк. Siltər bit indi mənə, siltər itib urub işlənəm. Məndə hər birisi tigilib işləngən. Hər bir səylən tigilib işləngən. Mənə məndə seyləndən siltər urub işlənəm indi bunların ilərin həmməsin. Башкорт хатын-кызларының киемдәре иткиткес бай, төрле, зауыклы. Башкорт милли киеме бүген музейларда, сәхнәләрдә, халык тамашаларында һәм йыеннарда, бер өлеше хандыктарда. Башкортта һәр ырыуның, һәр төбәктең айырым бирәктәре, киемдәре бар. Уларны таныу, белү, өйрәнү бик кирәк. Кая? Кайда? Субханалла. Монсы да килешә. Монсы матуррак. Тегесе купшырак. Әйдик, кая? Матур. Бәпсем матур. Ярар. Менә нәнәемнең төсі итеп сакларсыз. Әле исән булсам тагы олоракларын да эшләрмен, Алла бирсә. Әле бу бәләкәй чакта буларын кидек зурайгас, нәнәем тагы берне эшләп бирде тияр. Анда бер сумадан сәйләнем ята, ысырак вакыт алып куйгайным. Хәзер алар хатта кыйммәтләнә, елдан-ел кыйммәтләнә. Алып куяйм әле дип алып куяйм. Төрлесеннән яталар, көтүп яталар, минең кулны көтүп яталар. Элекке кеше бит шул bizler өсөн һәр бер әйбер. Менә мин алка тагып куйдым. Кайнамның алкасы, ине көмеш алкасы. Аны мин әрәм итмәнем, анан калган улан кулаган алган. Вафат булгас, менә мин аны тагып куйдым. Турсын ул шунда. Элек башкорт хатыннары ирләрнең медальларын да тагып куйган сакалларына. Мен аны сөйләгәнем бар. Ул бит дан булган бит ул.
Қатыннар ирләренең яугир икәнен белгән, аның кадерен белгән бит аларның шабаны яткырсын ул. Сугыш вакытында гына безнең атайларның медаллары югалып калды ул. Без аларны тәтәй итеп уйнатып йөреттек бит. Нәнәемнең көмешләре шылтырап йөри. Йоклаганда нәнәемнең көмешләре шылтыраса, нәнәем идә. Ул йокыдан уянсаң, инәем эштә. Шуннан шылтырамаса, нәнәем кая китте икән? Уянасың да уйлайсың, нәнәем кая китте икән? Шылтыравы ишетелмәй. Шулай нәнәйләр калганга сеңеп калган, менә шуның рухы тынгылык бирмәгәндер инде, шул хәтле шул нәнәемнең ниләрен эшләйсем килде, менә булдырылган хәтле. Менә кызлар кашмавы. Аның менә эшләгәндә шул төскә ни туры килеп торырга тиеш. Улай матур булмай бит инде. Менә яшелдән башланган икән, бөтен ни яшел шундай ни булырга тиеш инде ул. Монда уже яшел булган җиргә кызылны да куеп булмай, ну сарыдан куеп була. Менә шуңа күрә ул әзрәк бер ни төрле гармония күк әйбер була инде. Башыңны күтәр, ул кашмау башны туры тотканны ярата кызым. Ана шулай. Менә ул бит осанканы ярата ул. Менә башкорт кызлары туп-туры йөргәннәр алар. Клара ханымның иң мөкаддәс, иң татлы хыялы буйымга аша. Тәүге һакалды яһагас, нәнәйенең төфе булган борынгы һакал гүя яңынан терелә. Тәүге эшем ошо нәнәемнең рухына багышлап эшләнем. Аның шул бер нитеклем электән гыйган, шул борынгы ниләрдән, әбиләрдән сорап исән калганнарынан әдрәк мәргиннәрем бар ине. Менә бу мәргиннәр, менә өлеше сын мәргиннәр, монда бер нисе сыдат кибәрдем, мин аны гитерлек хәлдә калганнарын монда сәйләннәрдән куйдым инде. Ошо форма нәнәемнең менә ошондыйрак, ул әз генә олырак ине ул. Минең инде ошол бәләкәйрәк иттем мин аны. Монда бәйләүгесе бар ине, артка нитеп куя. Ул шулай ыксым гына күлмәген дә тартып тора, инде шулай ашыкта бит инде. Хатын-кыз элек күрәген нык саклаган бит ул. Нык саклаган. Артабан ул һеңлеләренә багышлап һакалдар тегә башлай. Борынгыга охшатып эшләргә тырыштым. Авыр. Сакаллар бит төрлесе эшләнә. Аны селтәр итеп тә эшләйләр. Менә селтәр әле күрсәттем бит. Менә селтәр итеп мин тақияны эшләнем. Селтәрдән үреп. Әйе, бу тиз эшләнә. Ә менә бу нине һәрбер сәйләнен тегеп эшләнем. Менә бу туқыма күк инде. Моны бер төрле итеп тән итеп алып булмай. Бу мәңгелек менә бу. Аның gibi tuzmayınsa bu әйбер итеп төшмәй инде бу. Шулай нык булсын дип итеп эшләнем. Бу минең сеңлекәшләрем икәү, бәләкәй сеңлекәшемә Мәрьямгә эшләнгән ни бу. Ул әле Бәләбәйдә доктор булып эшләй. Мин аны бүләк иттем дә, һәрбер мин теккән саен синең турыда уйланым, синең турыда дугалар кылдым, сине саклар Алла бирсә. Клара ханым әйтүенсә, милли киемгә ияреп, уны тергеҙеү, яңыртыу өсөн рух ныҡлығы, аныҡ фекерләү, сәләмәтлек, ижади дәрт кәрәк. Ғүмер буйы сабыр ғына көтөп алған ошо күңел эшенә тотоноуына ул һөйөнә, Аллаһы Тәғәләгә мең рәхмәттәр уҡый. Шунан хәҙер баҡыр ҡаҙған тигән ер бар. Нидә, анда баҡыр сығарып ятҡандар. Мынау баҡыр ҡаҙған булсын әле. Рыжий булғас инде. Баҡыр күкрәк булып торсын әле. Йәшел үлән, анда әремнәр, аҡсыл әремнәр була торған. Ул бит туған яҡ бит инде. Һәр бер ни бәйләнгән бит инде шулай. Ҡайсы берҙә шулай була, гел тағып йөрөйсөң килә. Нитсәм моны тиҙ генә эшләп алдым. Шулай көндә кия торған еңел генә итеп. Монса ҡәйнәмнең төҫө. Менә аның ошо ни бар ине. Брошка. И үҙе үлгәс, алдым да алып ҡуйҙым. Торсын әле бу инәйнең төҫө булып торсын, и шуны ҡуйып, менә моны ҡәйнәмә бағышланым был ниемде дә, нитәм. Ҡәйнәм турында сөйләп бөтөрлөк, нитәрлек түгел. Шундый башҡорт хатын-ҡыҙҙарының бер сая, егәрле. Мәкәш ауылына тау аша ғына ятҡан бер Ғаҙан һаҙлығы, Асылыкүлдең күршеһе. Ҡасандыр боронғо замандарҙа улар бер диңгеҙ булып йәйрәп ятҡан. Ер аҫтынан Асылыкүл Ҡандыракүл менән дә тоташҡан тиҙәр. Асылыкүл ерле халыҡ телендә Аслыкүл тип әйтелә. 2 ҡатлы, аҫлы, төптә тағы бер ҡат диңгеҙ бар йәнәһе. Асылыкүлдә батҡан аттың Ҡандыракүлдә ҡалҡып сығыуы тураһында тарих бар.
халык тимәк борындан белгән, күзәткән, өйрәнгән. Балкантауда яшәгән Заятүләктең Асылы күлдең һыу асты батшаһы кызы Һыуһылыу менән мөхәббәте турыһында кисса меңле, ҡаңлы башҡорттарының иҫ киткес ҡобайыры. Еләкле кул тинем моны. Еләкле кул Мәкәштауының бер бәләкәй саҡта тәгәрәп еләк кигән урыннары. Бөкләс булып тора бит инде, шул бер төрлө тау арасы шулай бөкләс. Бу ҡояш төшөргә тырыштым. Безнең башҡорт ғөмүмән мына нине, ҡояшны, йомро, ни әйберләрне яратҡан бит. Ул ҡояш бер төрлө үзенә һамай ҡояш ҡыҙы булмаған бит инде, Тәктималға нисә мең йыл элек яҙылған. Шуңа күрә нишә башҡорт ҡояшны яратмаһын инде. Яратҡан, мына мында бәләкәй булса да шул ҡояш мотивы менән дә башҡорт орнаментлары ҡуйырға тырыштым бит инде мин. Нәргизәнең саҡалы ҡояш ҡуйҙым, шул ҡояш мотивы. Күҙләре зәңгәр булып торсын. Алтыҫ аның килешә, аҡ юл булсын ҡыҙыма. Дәүләкән районы Мәкәш ауылында ғәжәйеп һөнәрле ижади кешеләр, ҡул эше оҫталары йәшәй. Клара ханым Хәмиҙуллина сәйлән мәрйендәрҙең төҫөн тура килтереп, милли кейем өлгөләрен үҙенсә яңырта. Ул яһаған һәр һаҡалдың, рәссамдарҙың картинаһы кеүек исеме бар. Мәрйәм, Баҡырғыҙған, Еләкле ҡул, Аслы күл, Балҡантау, Һыуһылыу, Ҡояш һәм башҡа ғорур исемләр ҡуша ул. Ейәнсәренә, һеңлеләренә, ауыл мәктәбенең фольклор ансамбленә бүләктәр яһай. Минән бер иҫтәлек, Аслы күлемә мәдхиә булып ҡалһын, ти ул.